Илназ Зарипов ясаган колай тәрәзә йөзлекләре әллә кайдан күзгә ташланып узып баручыларны сокландыра. Аларның һәр бизәгенә кул җылысы салынган, эшләнмәләрендә миллилек чагыла. Остаханәдә элек күп эш кул белән башкарылса, хәзер махсус станоклар ярдәмендә ясала. Иң беренче эшләре белән Илназ Зарипов Чыбыклы авылындагы туып үскән йортын бизи башлый. Тәрәзә йөзлекләре, капка бизәкләре барысында күңел җылысын кушып ясаган ул. Шуларны күреп сораучылары да арта. Үземә дә, семьяга да ошады шушы капкадагы бизәкләр. Отказ бирмәде. Бер әйтү белән ясап, үзе китереп китте. Менә шундый малайлар бар бездә авылда. Наличникләр генә түгел, оста ясаган почта әрҗәләре, йорт адресы язылган элмә такталар, бизәкле коймалар да күпләрнең йортларын бизи. Районның һәр авылында аның эшләнмәләрен очратырга мөмкин. Илназ Зариповның эшләре республикадан читтә дә күпләрне сөендерә. Үземнең эшләгән эшләремне инде социаль челтәрләрдә куйганнан соң, кеше шуннан күрепмесең инде бик матур була икән дип, аннары заказ бирәләр, тәкъдим итәләр, шундый эшләр белән эшләргә. Әлбәттә, төсләрне барысында хуҗаларның үзләре белән килешеп эшлибез инде. Һәрбер бизәкне. Элекеге койма капкалар, наличникләр хәзергеләреннән аерылса да, алардагы милли орнамент саклана. Рус, Чуаш авылларында да татар бизәкләрен яратулары сөендерә ди оста. Илназ Зариповның төп һөнәре янгын сүндерүче. Аннан бушаган арада калай кисү, бизәк төшерү белән мәшгуль. Күңелемә рәхәтлек алам шөгыль белән, шушы эштән. Бу эш мине әлбәттә Аллаһ Тәгаләгә шиксез шөкрләрем. Шушы наличниклар йөзекләр белән кеше арасында таныла башладым инде. Бу әйбер миңа шиксез шатланам, сөенәм. Әлбәттә, моңа инде минем эшләремне әгәр дә халык яратмаса, халык күрмәсә, әлбәттә, бәлки бернинди дә дәрәҗәгә дә ирешеп булмаса инде. Илназ Зарипов фикеренчә, матурлык һәр кайда булырга тиеш. Шуңа күрә авылның матурлыгын тәрәзә йөзлекләре күрсәтә. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.